Аның турында истәлекне алып барабыз, горурланабыз. Сибгатуллинар фатирында Борда Илнурны хәтерләтә. Биредә аның елмайып торган фотосурәтләре, мактау кагазлары, десантчы формасы, медальләре һәм батырлык ордены. Илнур кичкенәдән үк акыллы, бер кайчанда мин аңа бүтән әйткәнне аңлыйдыр ул. Бүтән шөгыльләре менә спорт белән бәйле. Бик яратадыр футболны, хоккейны. Малайлары белән гел менә монда ишек алдында футбол уйнап йөридер. Дуслары күп иде. Балачактан ук Илнур спорт белән шөгыльләнгән. Йөзгән, йөгергән, футбол уйнаган, иң яраткан шөгыле хоккей була. Нефтехимик командасы өчен уйнарга хыялланган. Тик әтисенең юлын сайлап, тормышын хәрби һөнәре белән бәйли. 2013 елдан бирле контракт буенча Ульян өлкәсендә хезмәттә булган. Чечняда инде елга 2 тапкыр булалар, 3-4 ай командировкада. Илнур күп сөйләмешмидер, шаярадыр, сорашсаң да бер сүз әйтмидер. Илнур Сибгатуллин СВОда беренче көннән катнашкан. Аларның дивизиясе Киев янындагы Антонов аэропортында хәрби бурычын үтәгән. Илнур махсус хәрби операцияның 2нче көнендә иптәшләрен яклап батырларча һәлак була. Хезмәттәшләрен снайпер пулясыннан каплап калган. Батыр сүздә генә түгел, аның хәрби иптәшләре, командирлары, менә без алар белән элемтәгә чыктык, алар шулай дип әйттеләр инде. Алай, я үзем беләм, Илнурым минем бик надежный, бик ответственный җегет. Малай, улым. Без аның белән горурланабыз. Илнурның ышанычлылыгында, төплелегендә хатыны Кристина бер кайчанда шикләнмәгән. Алар 6 ел таныш булган. Өйләнешкәч 1 ел торып калалар. Горжусь его поступком, и я понимаю, что он иначе бы не смог поступить. Аның белән бик горурланам. Хәрби хезмәттә күрсәткән батырлыклары турында сөйләгәндә, әйе, бу минем Илнурым дим. Ул башкача эшли дә алмас иде. Все мой Илнур. Он всегда всех оберегал, всегда всех защищал. Ашык йөзле, акыллы, тырыш Илнур Сибгатуллин беренче укытучысының хәтерендә шулай уйлап калган. Соңгы очрашуда ул Гөлчәчәк Бариевага үзенең планнары турында сөйләгән. Мин военный булып китермен, наверное, дип сөйләде. Мин аңа, конечно, уңышлар теләдем. Сиңа военный форма бик килешер дидем. Сибгатуллинарның 2 баласы да хәрби булу юлын сайлаган. Әтисе һәм абыйсы үзеннән кечесе дә бара. Хәзер 27 яшьлек Айрат Сибгатуллин Оборона министрлыгы университетында хәрби психологка укуын тәмамлый. Әниләре ватанның лаеклы улларын тәрбияләүләре белән бик горурлана. Гөлнәр Сайфетдинова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.